Беренче дулкынландыргыч очрашулар, беренче якты хисләр. Ярым финал кызларының Казан сәхифәсе татар кызының республика бәйгесеннән башланып китте. Мин бик шатмын Казанга килгән өчен, кызлар белән танышкан өчен. Бу атмосфера, конкурс миңа бик шатмын. Приятно смотреть, что они полны энергии, стремления победить, показать свой регион, рассказать о своем регионе, рассказать о традициях своей семьи. Һәммәне алар, һәммәсе бергәләп, ярым финалның иң беренче, күпләр фикре буенча иң кыен этабында очраштылар. Быел интеллектуаль бәйге яңа форматта уза. Беренчедән без үзебезнең интеллектуаль турны бөтен татар конгрессы башкарма комитетында уздырырга булдык. Беренчедән төбәкләрдән, чит илләрдән килгән һәрбер кызыбыз бөтен татар конгрессы бинасы белән танышсын өчен һәм гомумән бөтен татар конгрессының үзенең тарихы бар. Чираттагы сынау кулинар бәйге. Аларның әниләре һәм әбиләре нинди осталыкка өйрәткәннәрен күрсәтү вакыты җитте. Кул һөнәре осталыгы бәйгесе барышында алар һәрберсе үзенең сәләтләрен күрсәтә алды. Борынгы милли бизәк, изү ясау бурычын барлык кызлар да уңышлы башкарып чыкты. Традицияләр ул искелек билгесе түгел. Бүгенге яшьләргә алар юл күрсәткеч булып хезмәт итәләр. Бик тә бу үзебезнең гореф-гадәтләр, йолаларны өйрәтү кызларыбызда бик тә кирәк. Менә без шундый вакытны табырга тырышабыз. Менә алар җыелгач бергәләп, менә шушы гореф-гадәтләрне әкренләп аларга кертергә тырышабыз. Шуның белән сынаулар тәмам булды. Жюри бәйгеләргә йомгак ясау өчен тәнәфескә китте. Ә кызларыбызны зур экскурсия көтә иде. Алар Арча районында ат көне бәйрәмендә булдылар. Кырлай авылында аларга Габдулла Тукай музеенда экскурсия үткәрелде. Кызлар гүя матур әкияттә булып кайттылар. Бүгенге көн бик тә ямьле үтте, бик тыгыз үтте. Шул хәтлем яңа әйберләр үзем өчен алдым. Иртәгәсен аларны Бөек Болгар көтә иде. Татарстан Республикасында яшәүче һәр кем өчен бу изге кала. Монда халкыбызның тарихы башланган. Һәм менә хәлиткеч очрашу. Оештыру комитеты пресс-конференциядә финалда катнашачак кызларны игълан итә. Хәзер инде аларны җитди әзерләнү көннәре көтә. Җыр, нәфис сүз, хореография дәресләре. Ижау шәһәрендә халык традицияләре һәм талант бәйрәмендә баш рольләрне уйнау өчен аларга шактый күп көч түгәргә туры киләчәк. Без иҗатка барабыз!